Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! 8 декабрь иртәсендә мин, Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәрбарчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Һәр атна чәршәмбесендә без сезнең хозурга Татарстан дәүләт телевидениесе әзерләгән фильмнарны тәкъдим итәбез. Чираттагысы бөек мәгърифәтче, күренекле татар галиме, дин әһеле, педагог, язучы Ризатдин Фәхретдин турында. Әлеге шәхесне тулы өйрәнү өчен безнең төшерү төркеме Әлмәт районы Кичүчат авылында Ризатдин Фәхретдиннең мемориал музеенда булып кайтты. Бу музей 1995 елның 25 маенда Республикабызның беренче Президенты Минтимер Шәймиев катнашында ачыла. Шулай итеп, Ризаэтдин Фәхретдин Кәгазьдә калган исем бетмәс гомердер фильмын бергәләп карап үтик. Ризаэтдин Фәхретдин кем ул? Бу кечкенә һәм кыска сорауга җавап бирү шактый кыен. Минем өчен беренче чиратта ул гаҗәеп дәрәҗәдә олы шәхес. 19 йөз ахыры, 20 йөз башы татар тарихында бик үзенчәлекле һәм бик тә мөһим, әһәмиятле чор. Һәм менә шушы катлаулы, каршылыклы чорның чагылышы ул. Шуның бер күренекле, бәлки иң күренекле вәкилләренең берседер. Чөнки уйлап карасаң, 20 йөз башында татар җәмгыяте бик тә зур үзгәрешләр кичерә. Татар җәмгыятендә ниндидер уяну күренә башлый. Бу шундый борылыш чоры дип әйтик. Өметләр туа. Халык киләчәк турында уйлана, үзенең тамырлары, үзенең тарихы турында уйлана. Җәмгыятьтә тарих, мәдәният, тел мәсьәләләре, милли мәсьәләләр, дин мәсьәләләре белән кызыксыну арта. Бу безнең татар ренессансы чоры бит. Бу вакытта татар театры барлыкка килә, татар прессасы барлыкка килә, матбугаты. Татар милли партияләре барлыкка килә. Ниндидер яңарыш. Менә шушы яңарышның символы ул Ризаэтдин Фәхретдин. Ризаэтдин Фәхретдиннең исемен карасак, инде ул э, ул гарәп теленнән тәрҗемә итсәк, диннең ризалыгы дип тәрҗемә ителә. Чынлап та гүзәл исем кушкан аңа атасы. Атасы аның имам булган. Ул үзе Кичүчат авылында туа. Кичүчат авылы ул инде хәзерге вакыттагы Әлмәт районындагы авыл. Ул шунда туып, 6-7 яшькә хәтлек менә дини сабакларны башта әнисеннән ала, аннары әнисеннән, әнисеннән алганнан соң бер ел Чистай мәдрәсәсендә гыйлем ала, аннары Чистай мәдрәсәсеннән кире әйләнеп кайтып, ул инде үзләренең авылларыннан ерак булмаган Түбән Чыршылы авылы дип тә аны әйтәләр. Түбән Чыршылы авылы авылында ул шушы гыйлемне үзләштерә һәм инде менә барлыгы алганда ул 21 ел дәверендә шушы мәдрәсәдә укый. Мәдрәсәдә укыган вакытта Ризаэтдин Фәхретдиннең кулына Шиһабетдин Мәрҗанинең Назурател Хак дигән әсәре килеп керә. Ул, ул, ул вакытта китап сатучы килә аларның авылына, шунда ул шул китапны сатып ала. Һәм аны укыганнан соң аның ачыла, акылы ачыла. Ул укыйсы килеп китә, гыйлемгә мәхәббәт уяна. Шушы Мәрҗани китапларын ул соңыннан укып, шуның үзенә бик зур гыйлем туплый башлаган. Кызганычка каршы инде ул аңа Шиһабетдин Мәрҗани белән очрашып, озын итеп сөйләшеп утырулар насыйп булмый. Мәрҗани белән тиз вакытка гына очраша ул. Галим сорый аннан, син кем дип. Ризаэтдин Фәхретдин тыйнак булганга күрә инде үзенең исемен әйтми, фәкать мин фәлән авылдан килгән бер шәкертмен дип әйтә. Шул сүзләрдән соңдыр инде Шиһабетдин Мәрҗани аңа бик игътибар итми, үз эшләре белән китә. Һәм соңыннан инде Ризаэтдин Фәхретдин үкенә, үземнең исемне әйтсәм, бәлки очрашыр, сөйләшер идек күбрәк дип. Мәдрәсәне укып тәмамлаганнан соң ул инде Петербургка үзенең шәкертенең әтисе чакыруы буенча Петербургка бара. Петербургта баргачтын ул инде анда шундый ислам дөньясында танылган шәхес, реформатор да дип аны әйтәләр, Җамалетдин әл-Афгани белән күрешә, таныша һәм инде шуннан соң шушы шәхес белән аралашып, фикер алышып, сөйләшкәннән соң ул инде шулай ук әйтә, менә шулай ук мин, миңа бу шәхес бик зур йогынты ясады дип. Һәм инде шушы сөйләшүдән соң ул инде кире өенә әйләнеп кайтып, үзенең менә шушы дини карашларын яңадан карап чыга һәм үзенә бер никадәр нәтиҗәләр ясап, алга таба гыйлем алу юлында алга таба эшен тырышлыгын куя. Ризатдин Фәхретдин Уфа шәһәрендә 1891 елда казый вазыйфасына билгеләнә һәм шул вакыттан башлап Уфа шәһәрендә яши башлый. 1906 елга кадәр ул казый вазыйфасында бер туктаусыз билгеләнеп бара, сайланып бара һәм әлеге эштә иң беренче чиратта ул Уфадагы архивны барлый. Ул шушы казыйлык эшен башкарган вакытта Диния нәзарәтендә шактый гына архивлар белән таныша, андагы булган материалларны өйрәнә, тәртипләштерә һәм инде шушы чорда ул инде менә үзенең бик мәшһүр булган шушы тарихи яктан әйме ядкәр булып торган әлеге көндә әсәр дигән күп томлы китабын яза. Һәм инде шушы әсәрне язу буенча ул инде үзенең остазыннан да рухлана. Мәсәлән, Шиһабетдин Мәрҗани шулай ук менә шундый библиографик әсәр язып калдыра. Билгеле, китапта, күрәсез, бар авылларның географик атамаларының күрсәткече һәм әлеге күрсәткеч буенча ачасың, карыйсың, кем турында язылган, әлеге шәхес кайсы якныкы, кайларда йөргән. Һәр барчасы аңлашыла, әлеге кешенең, шәхеснең укыткан укучылары, шәкертләре, балалары, барчасын да күрергә мөмкин. Мәгълүмат җыярга тырышкан ул китаплардан җыйганын, кабер ташларыннан, кулъязмалардан, менә шулай кешеләргә хатлар язып сораган ул. Э, менә шул кеше турында сез нәрсә дә булса белмисез дип. Кайбер кешеләр анарга җавап биргән, кайберләре бирмәгән инде менә шулай каршы килеп ул кеше турында язарга кирәкми дип, менә ул күбрәк инде дини кешеләр булган инде. Аның шушы вакытта шактый языла серия дип аны әйтергә була, әхлак буенча. Риза Фәхретдин хатын-кыз мәсьәләсен бик нык тирәннән алган. Гасыр башында хатын-кызны югары итеп күтәрергә ярамаган вакытта ул баштан язган нәсыйхәт китапларын кыз балалар өчен дип шулай бит, аннан соң язган ул Тәрбияле хатын, тәрбияле ана, аннан соң язган Ул бик данлыклы безнең белә торган Сәлимә яки Гыйффәт, Әсма яки Гамәл вә җәза дигән әдәби хезмәтләрен, аннан соң әдәби хезмәтләрдә генә тукталып калмаган, ул язган энциклопедик хезмәтләр. Нинди хатын-кызларга без тигезләшергә тиеш соң, нинди хатын-кызлар булган һәм нәрсәдән без сакланырга тиеш, ансы да бар. Һәм шунысы кызык, аның Тәрбияле ата дигән хезмәте юк. Менә ни өчен юк дип уйлыйбыз, чөнки беренчедән инде бу тәрбияле ата дигән хезмәтне аңа хәтле Ибраһим Идрис дигән э, шәхесебез язган була. Һәм икенчедән, безнең уйлавыбызча, Тәрбияле ата китабын язган булса һәм төрле сәбәпләр белән аның балалары начар юлдан киткән булса, аңа бит әйтерләр иде, Менә син үзең Тәрбияле ата китабын яздың, ә үзеңнең балаларың шундый, үзең тәрбияле була алмагансың, дип. Бәлки шуннан ул шул сәбәп белән язмагандыр дип тә уйлыйбыз. Ул китаплар әле Уфа, Татарстан җир, Татарстан җирләрендә генә түгел, хәтта Кытайга да барып җиткән. Кытайда аның мәгърифәт, насыйхәт китаплары буенча кызыксынганнар, аларны мәдрәсәләрдә дәреслек итеп тә кулланганнар. Гаиләдә алган тәрбияне аннары беркем дә боза да алмас, дип әйтә ул. Шуңа күрә кешегә иң беренче шул әһәмиятле. Әгәр дә кеше тәрбиядә, гаиләдә дөрес тәрбияләнсә, Аның фикере дөрес юлдан бара торган була. Киләчәктә ул кеше ата кеше булсынмы, киләчәктә ана булсынмы, үзләренең балаларын да дөрес тә тәрбияли алалар, милләтпәрвәр кеше буларак тәрбияли алалар. Ризатдин Фәхретдин 1906 елда Оренбург шәһәренә килә һәм Оренбург шәһәреннән э, аны чакырып китерәләр бертуган Рәмиевләр. Рәмиевләр Мөхәммәтзакир һәм Мөхәммәтшакир Рәмиевләр. Сез аларның беләсез, Дәрдмәнд дип берсен шулай бит. Әлеге Рәмиевләр Ризатдин Фәхретдинне Вакыт газетасында баш редакторның урынбасары эшенә чакыралар. Ике ел дәвамында Риза Фәхретдин шул вазыйфаны үти, әмма ләкин Ни дәрәҗәдә интеллектуаль гыйлемле икәнлеген күреп алганнан соң Ризатдин Фәхретдиннең әлеге шәхесләр Ризатдин Фәхретдинне Шура дигән журналның баш редакторы итеп билгелиләр. Әлеге журнал чыга башлый 1908 нче елда һәм 1917 елның декабрь аенда аның соңгы номеры чыга. Шулай иттереп, әлеге журнал ун ел дәвамында дөнья күрә. Шура журналы нәкъ татар дөньясы өчен төрле фикерләрне туплап, менә шушы фикерләр арасында бер урталыктан бару юлларын эзләү өчен татар җәмгыятендә бик зур роль уйнаган журналларның берсе. Һәм шуңа күрә дә менә без Риза Фәхретдиновның инде татар дөньясында егерменче гасыр башында тоткан урыны хакында сөйләсәк, дин өлкәсендә менә ул татар җәмгыятен берләшү өчен, урталыктан алып бару өчен бик мөһим икәнлеген аңлаткан үзенең журналы аша. Шура журналында мөхәррир булып, баш мөхәррир булып эшләгән вакытта ул, әлбәттә, Россия белән генә чикләнми. Аны бөтен төрек дөньясында беләләр. Чөнки ул чыгарган китаплар, ул чыгарган әсәрләр, алар иске татар телендә булалар күбесенчә. Берәр кая барса, аны инде шактый гына яхшы иттереп каршы алалар. Аның белән инде махсус берәр нинди югары кешеме һәм берәр нинди шәхес килсә, ул инде, әлбәттә, Оренбургта Ризаэддин Фәхретдин янына кереп чыга торган була. Риза Фәхретдин шул ук вакытта Оренбургта эшләгәндә, ул тәрбия эшен ташламаган. Әхмәт бай Хөсәенов анарга шундый тәкъдим ясаган, Хөсәения мәдрәсәсендә укытырга. Һәм Риза Фәхретдин бик теләп ризалашкан һәм кечкенәдән үзенә кирәкле булган гыйлемнәрне балаларга җиткерүне үзенең тырышлыгын ул менә яңадан дәвам иткән. Ни өчен ул бик риза булган биредә эшләргә? Чөнки башка мәдрәсәләрдә кадими фикердә, кадими дәреслекләр бирсәләр, биредә инде халыкка кирәкле булган география, хәзерге вакытта без менә зоология, биология һәм башка шушындый дөньяви фәннәрне анда инде укыта башлаган булалар. Шуңа күрә Риза Фәхретдин бик теләп ризалаша һәм биредә ул дин дәресләре бирә. 1921 елда Галимҗан Баруди беренче сайланып куелган мөфти Вафат булганнан соң, 1923 елга кадәр аны мөфти вазыйфасын башкаручы итеп куялар. Аллаһу әкбәр, Аллаһу. Ризаэддин Фәхретдиновның мөфти буларак сайлануы очраклы түгел. Һәм Ризаэддин Фәхретдинов мөфти буларак ул менә 14 ел эшли, үлгәнче 36 нчы елга кадәр. Бу чор менә Россия мөселманнары өчен бик катлаулы чорларның берсе булган. Чөнки Бу инде революциядән соңгы большевиклар атеистик идеологияне әкренләп, әкренләп унҗиденче елда алар әле ул идеологияне бик актив кулланышка кертмәгәннәр. Алар инде атеизм турында сөйләсәләр дә, ә менә нәкъ менә Ризаэддин Фәхретдинов мөфти булган чорда атеистик идеология инде ул беренче планга чыга һәм инде большевиклар аны тормышка ашыра башлыйлар. Риза Фәхретдингә 1926 нчы елда хат килә, чакырып, аны Бөтендөнья мөселманнар конгрессына һәм Риза Фәхретдин 1926 нчы елда Согуд Гарәбстанына Бөтендөнья мөселманнар конгрессына бара. Конгресска үзе генә бармый, менә шул җиде кешелек коллектив белән бара. Әлеге конгресста катнашып, Ризатдин Фәхретдин Бөтендөнья мөселманнар конгрессында гарәп телендә башыннан ахырына кадәрле әлеге конгрессны үзе алып бара, чөнки Согуд Гарәбстанының әмире аны билгели вице-президент итеп, әлеге билгеле документлары да бар архивларда. Совет хакимияте дә Ризаэддин Фәхретдиновны мөфти буларак аның авторитетын күргән һәм шуңа күрә дә егерменче елларда Мәккәдә булган халыкара конференциядә Ризаэддин Фәхретдинов Советлар Союзының зур делегациясен башында торып Мәккәдә катнашкан. Ләкин инде бу, мөгаен, теге коммунистлар өчен бүгенге көндә Россиядә, Советлар Союзында, дөресрәге, әле динне без бөтенләй бетермәдек, менә безнең мөселманнар бар, дип шуны күрсәтергә эшләнгән бер чара гына булгандыр. Ә менә Ризаэддин Фәхретдин соңыннан инде бик җафа, мәшәкатьләр күрә. Аның инде тентүләр узалар, күп китапларын, кулъязмаларын алып китәләр, конфискациялиләр. Ләкин ул барыбер язуын ташламый, тагын яза башлый шул китапларын. Ул барысы китапларын да исендә калдырган һәм шуларны яңадан яза торган булган. Ризаэддин Фәхретдиновның менә тормышы 36 нчы елны тәмамлана. Бу инде нәкъ менә репрессияләрнең көчәйгән чорына туры килә. Әгәр дә инде Риза Фәхретдинов исән булса, мөгаен, ул репрессияләргә эләккән беренче шәхесләрнең берсе булыр иде. Ризаэддин Фәхретдинов чыннан да ул егерменче гасыр өчен, башы өчен уникаль шәхесләрнең берсе һәм аның менә татар дөньясында ислам динен үстерүдә, совет хакимияте елларында ислам динен саклап калуда роле һичшиксез бик зур булган. Безнең өчен Ризаэддин Фәхретдин ул үрнәк. Аның иҗатын өйрәнү, аның язмаларын өйрәнү, аның тырышлыгын аңлау, аның хыялларын хәзерге көнгә кадәр җиткереп аңлату, ул безнең бик олы, зур бурычыбыз. Әлбәттә, Ризаэддин Фәхретдиннең мирасы, фәнни мирасы, әдәби мирасы өйрәнелә. Ләкин, минемчә, аның исеме әле ул күбрәк өйрәнүгә дә лаек һәм балаларга җиткерүгә дә лаек. Без бүген һаман да шушы юнәлештә эшебезне дәвам итәргә тиешбез. Гыйлем һәм тәрбия орлыкларын ихлас һәм мәхәббәт белән чәчегез. Киләчәктә файдалы җимешләрен үзегез җыярсыз, дип язып калдырган Ризаэддин Фәхретдин. Бөек мәгърифәтчебез мирас итеп калдырган нәсыйхәтләрне киләчәк буынга да тапшырырга язсын.